Кайсы жерде булсам да мен су буен яратам. Мен де сулуктар болгон жерни яратам. Казанда биздин ушулай туура келди Кабан көлү буюнда турабыз биз. Шулаймы? Бир блатан жерде турасыз сиз. Сен мени ялдырасың азыраак. Андан соң биздин бакча бар Идил буюнда. Теге мен гел су көрүп өскөн бала инде. Һәм мында Мәскәүдә дә мин менә мында бит инде яр буйлары, набережныйлар шундый озын, матур, зур, шундый яхшы эшләнгән, чиста. Мәскәүдә укыганда да гел җәяү бара идем, җәяү кайта идем мин укый торган җиргә. Һәм гел су буеннан бара идем. Мин ничектер менә шулай энергияны туплыйм суда. Һәм су буе һәм миңа ошый чистые пруды. Ты мастер Маргарита фанаты булганга түгел микән? Ансы патриарши. Гафу итә күрегез. А чистые пруды застенчивые ивы. Белмим, нишләптер, но шул районда торабыз без шуңа күрә. Үз фатирың белән торасыңмы? Юк әлегә. Әлегә.